Исемнәр бакчасында. Бүген без татар исемнәре сүзлегеннән нәүбәттәге 4 бүлекчәсе белән танышып үтәрбез. Дөрес, о һәм п хәрефләренә башлана татар исемнәре берничә Аның каравы, р һәм с хәрефләренә башланган бүлекчәләрдә төрле җәһәттән кызыклы һәм игътибарга лаеклы исемнәр байтак табып була. Без инде халкыбызның балага исем кушуга кагылышлы күп кенә белән танышып үттек. Табигый ки, мондый йола исемләре татар исемләре сүзлегеннән бүген күзәтелә торган бүлекчәләрендә дә яшә чорый. Җөмләдән берсе. Балага аныңга иләдә нишәнче бала булып туын күрсәтә торган исемләр беру. Моның мисалларын бұрынғы төрки татар исемләреннән дә, гараб фарсы телләреннән дә алынган исемләр арасында табарга мөмкин. Садиса 6 дигән сүз гаиләдә 6 болып булып дөньяга килгән кызы балага кушылган. Салиса 3 бала. Санибек 2нчы ир бала. Сания 2нчы кыз бала. Санигөл 2нчы гөл кыз бала. Сигезак 8нчы булып туган ир балага кушылган бурынгы исем. Бұрынғы түрки ісимлерден тағын сабан компонентты кырган ісимлерні көсадырға мүмкен. Професор Гумар Саттаров аңлатканча, язғы Собан вақтында Собан айында туған ирбалаларға Собанай, Собанақ, Собанғали, Собанчы кібік ісимлер көшкандар. Бүгінгі кінде алар Собанеев, Собанков, Собаналеев, Собанчиев фамилеларинда сағланып келелар. Фамилиялар дигәнендә бездә сираккина булса да, Сатыбалов дигән фамилияне ислатырга туры килә. Бу фамилидә электеге кызыклы бер ишем күшу ялысы хакында хабар иде. Туркий халыкларда гаилада бала төрмише, тугашта үлеп барса, явыз рухларны изҗазру максатыннан чыгып, ирбаларга аерым профилактик ишеннар кушу гадәте булган. Алдан килеп кую буенча бала тугашта ана ата-ананың якыннарына, танышларына бирип, бер қадар вакыттан соң акча белән сатып алу арымнарын башкарганнар. Мондай балалар сатлык, сатылыш, сатып алу кебек исемнәр йөрткәннәр. Инде соңрак заманнарда һәм безнең көннәрдә кулланылышта булган исемнәр тирәсенә күчәк. Рабига. Бу исем ике мәгънәне аңлата. Беренчесе гаиләдәге 4нче кызы бала, Икіншісі, елфасылы, яс қызы. Шайыгзада бабиш үзінің ісімдар бақчасы шигаринда шушы икінші мағынаны көздәтті бұлайды. Рабиганың матур таушы моңлы назылы, назы білян яулап ала ир шахбазны. Сандуғаштар аның назын мақтап сайырый, аның ішін яратқандыр нурлы язны. Равил, Равиле. Усмир яш жигит һәм яш кыз яки язык яш мәгънәсендәге исемнәр. Раушан, Раушана, Раушания, Нурияс, Нурсибуш, Райхан, Райхана, арахатлык лаззат ёки зангар шашаклы хуш ишли гөл райхон гили дигән мәгънәләрне аңлатушы бу хатын-кыз исеме. Казань татарларында 18-нче гасырның 2-нче яртында 19-нче гасырда киң таралган була. Халкыбызның бик популяр җырларыndan биресенә дә исеме булып киткән. Халк бу җырында героиняның үзенин генә түгел, балки аның исемен дә мәктәп белән телгә ала. Аклы Ситса якаларын кем уйган, Райхан исемин кемнәр куйган, сине күреп кем туйган. Рахим, Рахима, мархаматлы, Рахим шафкатлы. Рашид, Рашида, тура юлдан баручы һәм батыр кыю зирәк мәгънәсендәге исемнәр. Рауф, Рауфа, бик мархаматлы, йомшак күңелле. Салу, Güzel Zifa Maturson'la. Bu Tatar sözü isim komponenti bularak yeş faydalanla. Hem kuşma isimler de Garef Fars sözler bilen bir gəkile. Sılu Gül, Sılu Yüz, Sılu Nas, Sılu Bika hem başkalar. Bu isimden mağnavi estetik maturlığına soğlanıp, Şayık Zadababiz isimler bakşası şeğirinde ona iki maqtau bağışlayı бит уртаңда қара мен бар бит чулпаны яки сылубикә сылу була сылу сырғасыз да ефәк күлмәк қырғитәк бірмәсіз дә аның күзе туғаннан уқ сүрмәләнген кірфіктәрі жем жеміте сүрмәсіз дә татар исімнәрі сөзлігінің бүгін біз күзәтіп өткен бүлікшәләрінді яңа ягъни яңа ясалган яисе бездә яңа кулланышка кергән исемнәр дә урын алган. Менә кайберләре: Октябрь, Октябрина, Бик Октябрь социалистик революция сөхрәмәдән кушыла торган исемнәр. Резида, французчадан, Зәнгәр төстәге хурсислы декоратив гөл исеме. Ренат, латынча Ренатус, яңартылган, яңадан туган. Рус революция, наука, труд сөздерінің ясалған қысқартылма есімдер бар. Татарларда алар 30-шы жылдарда бек активлашалар. Роберт инглизшеден ашық, яқты дан. Роза, Розагіл, Розалия, Розалина, латиншадан. Розагілі гүләп сөзінден егізденіп ясалған есімдер. Рубин, Рубина, латиншадан Azul Yakut hem başkalar